Assalamu alaikum, muhterem milletteşler. Hayırlı gün qadırlı tamaşaçılarımız. Efirde manzara tapşırığının 15 may jımğa çıkarılışı. Her barşağızға da yaxşı gün, yaxşı kayıf, hayırlı yollar, barlıq işlərinizdə də oңuşlar tilep tapşırığımızı başlayırız. Ramazan ayının da 3-cü 10 günlüğüne kirdik. Cuma erteleri nurlu mübarek bulsun. Bu 10 günlük ol cehennem otundan qutulu 10 günlüğü deyip adalar. Şuna göre eğer de siz şu günge kadar uraza tutup gıybet kılgansız iken demek inşallah şak degene sevaplar toplagansız degen söz. İnşallah Huday Teala barlıq amel gıybetlerimizni de kabul kılsın idi. Bugünkü tapşırığımızda sizin ixtibarınızga bir köp video yazmalar әзірленді. Şolay bir neçə qonağımız bilen video elimtəgə də çıkarırız. Onlardan birisi Zakat Xayriya Fondu xizmətkəri Abdurrahman Dusmatov. Şolay Elmet şəhərində yaşayışı tübəkçi Elfiyə Hanım Yamayeva'nın yana kitabı olayından da video əngəmə qurarız. Baltaç rayonunun Nurma avulunda məktəb muzeyi işləp gələ. Məğarif uşağının danlıqlı ötkəni bilən naq mənə biri də tanışırğa mümkün. Bugün gaile günü. Elki rayonunda yaşayışı Safinlar gailesinin görkəm kengeşleri her gaile üçün kullanma bulurlıq. Hüsnü xat, motor yazı, yani kalligrafi özü bir sənğət. Mahmud Qırimi Qazanda oquşu yigit. Əligi sənğət ustadan baytaq qına yaxşı sıfatlarga iya bulunu sürüydi Xattab yigit. Koronavirus turmuşumuzun her ülkesine özgərişlər kiritdi. Hatta bilim беру системасында да ömür көрülmәгән хәл. Дәресләр онлайн форматка күчте, имтиханнарга кагылышлы карарлар да атна-10 көн сайын үзгәреп тора. Һәм бу вакыйгалар һичшиксез илебезнең мәгариф системасы тарихына киләчәк буыннар шак катырлык бер факт булып теркәлеп калачак. Мәгариф тарихы дигәннән Балтач районының 100 еллык Норма мәктәбендә шундый музей инде күптәннән эшли икән. Чыннан да айрым кешенең тәрҗемәи хәле булган заман һәр оешма, һәр бина, һәр коллективның да тарихы бар. Үз үткәннәрен яткәрләр теле аша сөйләтә белүче андый мәктәп музейлары да очрый. Мәсәлән, Норма мәктәбе хаклы рәвештә үзләренең яткәрханәсе белән горурлана ала. Мәктәп мәдрәсәләрне эшләтүдә авылның хәлле бойлары зур уйнаган. Менә монда сез күрәсез Норма авылыннан чыккан, Казанда беренче елдә сәүдәгәр булып торган Габдрахман Ишмуратовны ул авылда мәчет салдыра, һәрвакыт мәчетләргә, мәктәпләргә ярдәм итеп тора, авыл кешеләренә дә ярдәм итеп тора. Шулай ук Карелиннән Хәйретдин бай Оренбур якларында эшләп хезмәт итеп һәм Карелиндә мәктәп салдыра шулай ук. Капма-каршы икене бергә берләштереп, ул вакыт өчен әйбәт кенә булган мәктәп салдырып эшләтә башлый. Мәктәптә дини белем генә бирелми, әкренләп дөньяви фәннәр дә кертелә. Телләр үзләштерелә, язарга, укырга өйрәтә башлыйлар. 1917 елда ил тулайм үзгәрешләр кичергәч, яңа рухи кыйммәтләрне алга сөрүче дәүләт барлыкка килгән. Мәктәп мәгариф системасына да бу кагылмый калмый әлбәттә. Һәм биредә гарәп әлифбасыннан латынга күчерүше башлана, ягъни яңа алфавит өйрәтергә керешәләр. Мәгариф системасында да 17 елдан башлап беренче баскыч мәктәпләр оештырыла. Шул ук башлангыч белем бирә торган, укырга, язарга өйрәтә торган мәктәпләр, алар инде хәзер беренче баскыч мәктәпләр дип атала. Һәм бөтен кеше белемле булырга тиеш, укый яза белергә тиеш. Шуңа күрә укучылар саны кинәт артканлыктан 30 елларда инде хәзер мәчетләрне дә мәктәпләргә әйләндерәләр. Менә бездә сакланып калган Карели мәчетенең мәктәпкә әйләндерелгәч калган фотосы күрәсез, анда мәчетнең манарасы юк. Менә шушы Карелинең шушы мәчет мәктәбендә башлангыч мәктәп булып, инде 51 елга кадәр Карели балалары укый. 51 елдан Норма мәктәбенә менәләр һәм 30 елларда инде шактый гына күп 30 елларда язылган бездә укучыларның һәм укытучыларның дәфтәрләре бар. Алар шактый кызыклы, шактый күп материал алып була һәм шулай ук 30 елларда чыгарылган дәреслекләр дә бар. Укучылар бик кызыксынып аларны карыйлар. 1951 елдан 7 еллык уку кертелә. Карели балалары шушы мәктәпкә менеп укырга тиеш булалар. Һәм шул елларда яңа план бирелеп, балалар авыл хуҗалыгын өйрәнеп үсү өчен чиби куян асрауга керешә. Һәм аларның үз җирләре дә булдырыла. Мәктәп шактый кызыклы тормыш белән кайнап яши ул дәвердә. 70-нче елларда мәктәп тагын зур үзгәреш кичерә. Хуҗалык исәбенә Бариев Федос Бариевич мәктәп директоры үзе йөреп, үзе тырышып, шушындагы җирлектәге
колхоз, Тимирязев исемле колхоз җитәкчесе ярдәмендә һәм Балташ сельхозтехникасы җитәкчесе ярдәмендә салып куялар. Менә шушы хәзерге урында булган мәктәпне 77 елда, 74-тә салына башлый, 77 елда мәктәп инде эшли башлый. Хәзер инде мәктәп эшли башлагач, Шапшардагы 8 еллык мәктәп бетәдә, монда инде хәзер 2 мәктәп кенә түгел, 2 авыл мәктәп балалары гына түгел, бәлки Шапшар балалары да килеп укый башлый. 1984 елда кабат үзгәреш була. Бу юлы Норманның мәгариф учагы урта гомуми белем бирү мәктәбе итеп үзгәртелә. Шунлыктан күрше Шапшар авылының уку йорты ябыла һәм бирегә балалар 6 авылдан килеп белем ала башлыйлар. 90-нчы елларда инде без аны әйтер идек, 90-нчы еллары былга үршердек, ләкин шулай булса да мәктәбебез укытучылар югалып калмады. Программаларга үзләре үзгәрешләр кертә, бүгенге шул көннәр тәртибенә туры китерелгән белемне бирә алдылар. 2004 елда укучыларга профильле белем бирә башладык. Икенче төрле әйткәндә физика, химия, җәмгыять белеме фәннәрен, математика фәннәрен тирәнәйтеп укыттык төрле елларда. Ул инде укучыларның мәнфәгатеннән чыгып шулай алына. Шулай итеп, мәктәбебез үзенең урынын бүгенге көндә дә тота. 2011 елда Норма мәктәбе мәгарифне информатизацияләү буенча район компетенциясенә кергән коллективларның берсе булып тора. Алдынгылардан саналып килгән мәктәп бүген дә статусын төшерми, үз данын югалтмый. Әлбәттә, күп нәрсә җитәкчегә бәйле. Аның коллективы көчле һәм җитәкчегә терәк булса, эшләре һичшиксез уңнан булыр. Һәр нәрсә бер-берсенә бәйләнеп килә. Мәгълүмат, ядкәрләр, кызыклы экспонатлар туплау бүген дә дәвам итә. Кичәге көндә бит инде тарих дип саналырга хаклы. Димәк, тормыш дәвам итә икән. Хәтер сагында торучы музей да алга атлый. Данлыклы мәктәп тә күркәм гадәтләрен киләчәккә илтә. Соңгы вакытта геннар белән эш итүчеләр, селекционерлар әллә нинди яңа төрләр уйлап чыгардылар. Һәм таҗлы вирус белән бәйле рәвештә хәзерге вазгыятьне күздә тотып, менә булар барысы да кирәкме икән дигән сорау да туа Гөлназ. Нәкъ шулай. Арслан башлы куян дигәнне беренче тапкыр ишеткәч, ул ниндидер мультфильм герое булып күз алдына килә. Ә чынлыкта ул йорт куяннарының бер токымы икән. Тузгып торган озын йонлы башы чыннан да арсланга охшаган. Россиягә әлеге токым 2000 елларда Бельгиядән китерелгән. Һәм аны хәзер Әгерҗе районының Кырында авылында да очратырга мөмкин. Символ, канари кошымы, этме, һәр кеше үзенең зауыгына туры килгән дус эзли. Шулар арасында сөйкемле, йомшак декоратив йорт куяны да була ала. Йорт хайваннары игә ям кертә, кеше күңеленә җылылык исти. Бүген без Арыслан башлы куян токымы белән якынрак танышып китәрбез. Арыслан башлы йорт куяны 2002 елны гына дөньяга таныла башлый. Бу токым Бельгия селекционерлары тарафыннан Голландия кәрләсе белән швед төлкесеман куяннарын кушылдырып китереп чыгарыла. Нәтиҗәдә бик өлешенә куйын үскән, шактый хасиятлы яңа токым барлыкка килә. Карап торышка Арыслан башын хәтерләткәнгә күрә, аны шулай дип атыйлар да. Сезон алышынганда йоннарын күп кыю сәбәпле йомшак кыйларны даими рәвештә тарап тору сорала. Алар төрле төстә булырга мөмкин. Киң таралганнар ул соры, алтын су һәм кызгылт төс. Арыслан башлы куян чагыштырмача яңа токым булганга күрә, аларның үз-үзләрен тотышы әле ахыргача өйрәнелмәгән. Куяннар койрыкларына һәм тәпиләренә тиюне бик яратып җиткермиләр. Шуңа да үзегезне ул җирләренә кагылудан тыегыз. Гомумән алганда, алар акыллы, тыныч кылыклы һәм кешегә тиз ияләшүчән. Яшәү дәверендә теләге булган чиракта берничә команданы җиңел үзләштерә алалар. Шуны истә тотырга кирәк. Әлеге озын колаклар төрле кискен хәрәкәт, көчле тавышлардан куркып тешләшә башларга мөмкин. Димәк, йорт куяны кечкенә балалар өчен уенчык түгел. Алар шулай ук кызыксынучан җан иясе. Читлек эчендә озак утырырга яратмый. Ул әйләнә тирәсен өйрәнә алсын өчен иркен вольер һәм анда төрле чыбык-чабык кую сорала. Дөрес шартлар булдырган чиракта куян бик тиз кулыгызга ярашыр һәм тормышыгызга шатлык китерә башлар. Кунакханабызга рәхим итегез. Габдрахман Дусмәтов, Закат Хәйрия фонды хезмәткәре белән без видео элемтә оештырабыз. Ассаламу алейкум. Хәерле көн. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле иртәләр, хәерле көннәр. Татарстан Республикасы Диния назаратының Закат Хәйрия фонды көн сайын ураза тотучылар өчен
1000-гә якын кайнар ризыктан торган ланчбоксларны таратуны дәвам итә. Бу инде әлбәттә мәчет мәхәлләләр һәм инде Татарстанның мөхтәсибәтләре ярдәме белән эшләнә. Ягъни без мәчет мәхәлләләргә күпмедер һәм Татарстан мөхтәсибәтләренә күпмедер өлешен таратабыз. Алар инде үзләренең мәхәллә халкы арасында һәм аларга шалтыратып язылучы, якын тирәдә яшәүче кешеләр, ураза тотучылар арасында шушы ифтарларны өләшәләр. Шулай ук Җиңү көненә багышлап хөрмәтле ветераннарга, Казан шәһәрендә яшәүче ветераннарга азык-төлек җыелмаларын таратуны да оештырдык, шушы акцияны оештырдык. Исегезгә төшереп китәм, безнең әле Рамазан изге гамәлләр ае дип аталган акция бара. Бу акцияда без ярдәмгә мохтаҗ булган балаларга тернәкләндерү һәм башка төрле чараларны үткәрү нияте белән акча җыюны игълан иткән идек. Һәм инде шатлыклы хәбәр җиткерәсем килә. Аллаһның рәхмәте һәм мәрхәмәтле кешеләр ярдәме белән без 4 балага ярдәм итәрлек сумманы җыйдык. Һәм инде Рамазан ае тамамланганчы без тагында күбрәк балага ярдәм итә алырбыз дип өметләнәбез. Бу атнада кайсы баланы дәвалауга матди ярдәм җыярга кирәк? Рамазан изге гамәлләр ае дип аталган акцияда катнашучы Лия исемле кызыбыз белән таныштырып узасым килә. Аңа 6 яшь. Туган вакытта ул башка балалардан берни белән дә аерылмый. Һәм инде 6 ай вакытында ул әйләнә башлый, әмма дә ләкин алга таба проблемалар башлана. Кыз тулысынча мөстәкыйль рәвештә утыра алмый. 1 яшь тулып 3-нче ай киткәч кенә кыз сабый шуыша башлый. Һәм инде МРТ белән тикшергәннән соң ул баш миесенең органик зарарлануын күрсәтә. Һәм инде 2016 елда сабыйга, кызга ТЦП диагнозын куялар. Сабыйны бу гаиләдә әнисе үзе генә тәрбияли, һәм инде аңлашылганча бу гаиләдә акча җитми. Бу Лия исемле кызыбыз тернәкләндерү чараларына мохтаҗ. Һәм инде шушы чараларны үткәрү нияте белән Закат Хәйрия фонды акча җыюны игълан итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә иң хәерле садака ул Рамазан аенда бирелгән садака ди. Аллаһ субханаһу ва тааля, Аллаһ Раббыбыз безнең күрсәтеп һәм яшерен кылган изге гамәлләребезне кабуллардан кылса иде, һәм инде савапларын арттырып бирсә иде. Амин. Амин. Шулай булсын, Абдрахман хәзрәт, менә элек безнең әби бабайларыбыз, абый апаларыбыз Закат Хәйрия фондына үзләре дә килеп акчаны тапшырып китәләр иде. Хәзерге заманда бит вазгыять бераз үзгәрде. Лига ярдәм итү усулларын искә төшерик әле. Рамазан айында ураза тотучыларны ашатыр өчен ифтар сүзен язып, бош урын калдырып, күчереләсе сумманы күрсәтеп, 77-15 кыска номерына SMS җибәрергә мөмкин. Мисал өчен 300 сум җибәрергә теләсәк, ифтар сүзен язабыз, бош урын калдырабыз, 300 дип язабыз һәм инде 77-15 кыска номерына SMS җибәрәбез. Шулай ук Рамазан изге гамәлләр ае дип аталган акцияда катнашучы ярдәмгә мохтаҗ булган балаларга ярдәм күрсәтү өчен садака сүзен язабыз, бош урын калдырабыз, күчереләсе сумманы күрсәтәбез һәм инде 77-15 кыска номерына SMS җибәрәбез. Казан шәһәрендә Закат Хәйрия фондының 80 урында махсус тартмалары урнашкан. Шушы тартмаларга да сез садакаларыгызны салып ярдәм күрсәтә аласыз. Безнең сайтыбыз www.zakat.ru, анда бөтен мәгълүмат, бөтен реквизитлар күрсәтелгән. Шулай ук без социаль шелтәрләрдә дә актив булырга тырышабыз. Шушы шелтәрләрдә дә сез безне таба аласыз. Безнең телефон номерыбыз 225-33-22. Бу номер буенча шалтыратып бөтен мәгълүматларны белә аласыз. Без Казан шәһәре Тукай урамы 89-нчы бинада урнашканбыз. Бик рәхмәт сезгә, изге гамәлләрегез кабул булсын.
Тапшырыбызны исә Коръәнне күчереп язу эшеннән башланган сәнгать төре хакында видеоязма дәвам итәр. Гарәп хәрефләрен матур итеп язу усталыгы гасырлар аша үтеп безнең көннәргә килеп җиткән. Хәзер ул инде каллиграфик язу белән генә шикләнмичә, хәрефләр нигезендә гаҗәеп картиналар иҗат итү дәрәҗәсендә үсә алды. Сюжетыбызның герое Махмуд Кырыми фамилиясеннән күренгәнчә, Кырым егете, ул бүгенге көндә Россия Ислам институтында белем ала. Һәм әлеге сәнгатьне бүтән хасиятләре белән үзләштергән, шулай ук Салах мәчетендә дә түгәрәк оештырган. Гарәп каллиграфиясының тарихы Коръәннән башланып китә. Басма станоклар уйлап табылганчы, мөселманнар изге китапны кулдан язганнар. Коръән ул гарәп теле аша Аллаһтан кешеләргә индерелгән сүзләр. Бу сәбәптән аны матур һәм төгәл итеп язу соралган. Моннан соң каллиграфия сәнгате үсә башлый. Изге китапның матур итеп эшләнгән нөсхәләренә ихтыяҗ аеруча арта. Я изучаю науку илмул-хат. Менә инде 3нче ел мин ислам сәнгатен өйрәнәм. Диплом алу өчен Истанбулга барып, Мимара Синанның сәнгать университетында имтиханнарны уңышлы тапшырдым. Минем укытучым Хәссәм әфәнде, профессиональ каллиграф Музахиб. Хәзерге вакытта да ул минем өчен зур абруйга ия остаз булып кала. Каллиграфия төрләре күп. Алар турында туларак киләсе аңлатмада беләчәкбез. Ситта, то есть 6 стилей основных в каллиграфии, да? Каллиграфияда 6 төп стиль бар. Мин аның 3 стиленә өйрәндем. Сүлс каллиграфияның әнисе. Алга таба төрек стиле, дивани, джали һәм фарсы стиле, насталик. Минем иҗазада тасқитның урта сәнгате, ягъни кагаз, каләм булдыру һәм эшкәртү белән шөгыльләнүем күрсәтелә. Ислам каллиграфия сәнгате бик тирән һәм күләмле. Аны өйрәнү 3 елдан 15 елга кадәр сузылырга мөмкин. Россиядә әлеге сәнгать бик үсмәгән, укытучыларны табу кыен. Мәхмүд башта Кырымда музыка сәнгате факультетын тамамлый, ә каллиграфияны соңрак үзе мөстәкыйль рәвештә өйрәнә башлый. Хәзер ул Казанда Россия Ислам институтында белем ала, теолог булырга әзерләнә. Салах мәчетендә мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен Добрый мир для всех дигән реабилитация үзәгендә каллиграфия дәресләре үткәрә. Каллиграф должен всегда быть показателем ислама. Заманча каллиграф ул галим дә, укытучы да, сәнгать белгече дә. Хәзер мин Кырымдагы мөселманнарның диния нәзарәтендә эшли алачакмын. 19-нчы гасыр ахырында ислам сәнгатьләре югалган. Шул сәбәптән мин диния нәзарәтенә ислам сәнгатен үстерү тәкъдиме белән мөрәҗәгать иттем. Быелдан башлап без аны яңадан торгыза башларга ниятлибез. Каллиграф инструментлары кыйммәтле. Эш өчен кирәк яраклар җыелмасы 25 мең сумга чыкты ди оста. Ислам илләрендә бер эшнең бәясе, мәсәлән, мәчетләрне бизәү, $500 мең артып китергә мөмкин. Андый зур проектларны башкару 5 елга кадәр сузылырга мөмкин. Әлегә Россиядә каллиграфия һәм тасхиб фәннәренә кеше профессиональ рәвештә өйрәнә алмый. Чит илдә укырга туры килә, ди Махмуд Кырыми. Рамазан айының соңгы 10 көнлегенә кердек һәм шул көннәрдә мәгълүм булганча Кадер кичә яшерелгән. Әлеге изге кичә турында без Хозур ТВ каналында эшләүче коллегаларыбыз әзерләгән видеоязмадан белербез. Кул Шәриф мәчетенең имам хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов вәгазын тыңлыйк. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Ғаләмнәребезне юктан бар кылучы Раббыбыз Аллаһы Тәгаләгә мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез, Бейек Раббыбызның биргән сансыз ниғмәтләренә шиксез шөкраналарыбыз, рәхмәтләребез ирешсә иде. Шушы мөбарәк мизгелләрдә һәр барчаларыбызның ихлас күңелләребездән чыккан салават шәрифләребезне, хәйр дугаларыбызны, изге теләкләребезне Аллаһ Раббул Изза кабул итеп, шушы галәмгә рәхмәт өчен җибәрелгән. Барчаларыбызга да күркәм үрнәк күрсәтүче булган Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләренә, аның әһл бәйтенә, сахабаларына, табииннарга, яна аларга иярүчеләргә ирештерсә иде. Рамазан шәриф айларыбызда
кылган гамәл гыйбадәтләребезне Аллаһ Раббыбыз киң рәхмәтләре белән безләрдән үзе кабул итеп, барчаларыбызны да Аллаһ Раббыбыз сөендерсә иде. Рамазан шәриф айы гыйбадәт айы. Шушы Рамазан шәриф айларында ихлас күңелләребездән мөмкин кадәр күбрәк амәл гыйбадәтләребезне кылып, Аллаһ Раббыбызга ирештереп, аның рәхмәтенә, аның ризалыгына, мәгъфирәтенә ирешергә Аллаһ Раббыбыз барчаларыбызга да насип ва мияссәр әйләсә иде. Шушы Рамазан шәриф айында без үз өстебездә эшлибез. Нәфсебезне тәрбия кылабыз. Телләребезне гынаһлы сүзләрдән, кулларыбызны гынаһлы эшләрдән тыеп, Аллаһ Раббыбызга 18 сәгать буе тоткан уразаларыбызны кимчелексез итеп җиткерергә ымтылабыз. Аллаһ Раббыбыз безләрдән үзе риза булса иде. Яна ураза бит әле ул фақат ризыкларыбыздан, ишемлекләребездән генә тыелып тору түгел. Ураза шулай ук нәфсебез белән көрәшү дә. Шуңа күрә Аллаһның Рәсүле саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре безгә атап былай дип әйткән. Безгә җиткерергә, аңлатырга теләгән. Ан Аби Хурайра радиллаһу анһу قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس الصيام من الأكل والشرب إنما الصيام من اللغو والرفث. Ураза ул фақат ризыклардан, ишемлекләрдән генә тыелып тору түгел. Ураза шулай ук гынаһлы сүзләрдән, гынаһлы гамәлләрдән дә тыелудыр. Яна Аллаһның Рәсүле саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре дәвам итеп былай дигән. فَإِنْ سَابَّكَ أَحَدٌ أَوْ جَهَلَ عَلَيْكَ فَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ إِنِّي صَائِمٌ. Әгәр бер бәндә килеп, син ураза тотучыга каршыңа басып, сиңа наданлыгы белән зарар китерергә теләсә, ачуыңны чыгарга ымтылса, шул вакыт уразада булганыңны исеңә төшер. Мин бит ураза дип, үзеңне тынычландыр дип Аллаһның Рәсүле саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре әйткән. Әйе, безнең янәшәбездә тирә-юньдә нинди генә кешеләр юк. Укыйбызмы, эшлибезме, нинди генә гамәл кылып йөрүбезгә карамастан, безнең юлларыбызда төрле кешеләр барлыкка килү ихтимал. Һәм шул кешеләр ачуыбызны чыгарып, без уразабызның әҗереннән, савабыннан мәхрүм калуыбыз мөмкин. Һәр бер нәрсәне biz яңартып торабыз, чистартып торабыз. Гынаһларыбыздан тәүбә белән арынсак. Шулай ук киемнәребезне кир машиналарына салып, юып чистартсак, намазыбызда киткән ялгышлыкларны сәһү сәҗдәсе белән төзәтсәк, уразабызны әҗерен юкка чыгара торган гамәлләрдән дә без шулай ук котыла алабыз. Чөнки без адам балалары, һәм хаталану, ялгышу барчаларыбызга да хас. Әгәр берәү уразада булып, мәсәлән, ачуы чыкса, яки кирәкмәгән сүз әйтеп ташласа, шушы кеше уразасының әҗереннән мәхрүм калуы ихтимал. Һәм безнең тормышыбызда булган ураза килеш, тормышыбызда булган ялгышлыклар, хата кимчелекләр уразабызга начар тискәре йыгынты ясауын теләмәсәк, уразабызны без кадерләп сакларга тиешле. Һәм шушы уразабызның әҗерен юкка чыгара торган гынаһлы гамәлләрне дә битерә белергә тиешлебез. Уразабызның әҗерен саклый торган ялгышлык, хата кимчелекләр шушы уразабызга йыгынты ясамасын өчен дип, Аллаһның Рәсүле саллаллаһу алейхи ва саллям динебездә
фитр садақасын белгілеген. Фитр садақасы турында Аллахның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям хазратлары өзі бізге хабар етіп қалдырған. Ан Ибн Аббас радиаллаху анхума қал: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وتعمة للمساكين. İbn Abbas radıyallahu anhuma hazretleri Resulübüz sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri turunda şuşunday haber bizge jetkirgen. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri mümin müslümanlarga Ramazan şerif ayında fitr sadaqaсын tölerge emir etti, tiyişli kıldı dey. Niçin? Nersege kirek degende şuşu fitr sadaqasının iki uluğ dinimizde manası var. Birincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytınca tuhratan lis-saimi minel-lagwi var-rafath. Urazabızның ecri kalsın için. Uraza tutkanda şuşu dünya meşakkatlerine kirip kitip birilip hata kimşilikler kılgan yalgışlıklarımız urazabızga yığıntı, naşar yığıntı yasamasın için, urazabızını pak şistartu için şuşu fitr sadakası kirek deyip Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri aytkan. Büyük Vatan soğuşun tılдағы ауырлықларны кешкен, өз көзләре белән күргән кешеләр саны кимегәннән кими бара. Киләчәк буын бу вакыйгалар хакында кинодан күреп, китаплардан укып кына белә алачак. Ветераннар, тыл хезмәтчәннәре исән чакта, аларның үз авызыннан сөйләтеп, күргәннәрен теркәп, китаплар бастырып чыгарган кешеләр бәяләп бетергесез мөһим эш башкара. Михнәтле еллар дип исемләнгән бик кызыклы альбом китапның идея авторы Марш Шәриф улы Алиев та мин соғыш турында кинолардан күреп, өлкәннәрдән ишетеп кенә беләм ди. Бер нәселнең батырлары соғышка бәйле истәлекләр, хатирәләр бер чыганакка, бер китапка тупланган һәм килер буынга ул хәтер чыганагы булып тора. Бәхеткә каршы аңа сугышны үз күзләре белән күрергә язмаган. Марс абый сугыш турында кинолардан күреп, мәктәпләрдә, вузларда бирелгән белемгә таянып фикер йөртә. Сугыш тарих битләрендә генә түгел, халкыбызның күңелендә, һәр гаиләнең нәсел буынына кагылган. Бу районы Яңа Шаймырза авылында көн күрүче Алиевлар гаиләсен сугыш җилләре читләп үтмәгән. Нәсел авыл тарихына битараф булмаган Марс Шәриф улы Алиев бөек җиңүнең 70 еллыгына багышлап Михнәтле еллар дип аталган китабын бастырган. Геройларны әллә кайдан читтән эзләмәгән автор. Китапның төп каһарманнары Яңа Шаймырза, иске Тиншәледә гомер иткән авылдашлары, сыйныфташларының туган тумачалары. 2015 елда biz 9 майны да Җиңү бәйрәмен 70 еллыгын билгеләп уздык. Без анарга бәйрәмгә гаиләбез дә, үзем дә бүләктә алып килгән кебек булып чыкты, чөнки без үзебезнең әтиебезнең сугышта булу турында, аның ике энесе сугышта булулары турында мин күптән хыялланадыр идем инде. Китапның тип Буручы bu kitapны 70 yıllık менә шулай гына булдыру түгел, бу тип нигезе балаларны тәрбияләү өчен. Мин инде бу kitapны чөнки югары күтәреп тә йөрим. Үземнең внукларым гына түгел, бүтән кешеләрнең балаларының да внуклары менә шушы әбиләре, бабалары, әтиләре турындагы мәгълүматлар бар. Алар турында горурланып яши алалар, булдыра алалар. Шуңа күрә бу тәрбия өчен Киләчәк буын өчен. Менә бу китапларны эшләү миңа үземә дә бик күңелле, мавыктыргыч булды. Һәм чын күңеленнән менә бу эшкә алдым. Чөнки бу төбәкнең тарихы бу төгәләп әйткәндә инде буга ягындагы бер авылның тарихы, аның идея авторы Марш Шәрипов. Ул шулда туып үскән һәм шушы якны, шушы авылны тарихка кертеп калырга дигән аның бер максаты булды. Именно презентация
вакытларында хәтерләйм, менә шушы бәйрәм көннәрендә булды ул. Һәм халык чын-чынлап ябырылып, менә шушы китапка ябырылып, үзенең тарихы бит, үз авылларының тарихы бит. Монда әле бер кешенең нәселенең исеме генә булса да, фамилиясе булса да кирип калган. Әлбәттә, бу теге тулы бер авылны бик нык тулысы белән чагыштыра дип әйтеп булмый, чагылдыра дип әйтеп булмый. Әмма ләкин монда шул нәселнең бер фамилиясе генә булса да кирип калган. Үсеп килүче буынга, аныкларга саргайып беткән фотографияләрнең кыйммәтен ничек аңлатырга? Замана балаларын iPhone планшетлардан айырып, сугыш гарасатлары турында ничек уйланырга мәҗбүр итәргә? Ничек итеп дөньяда сугышларны булдырмаска дигән мәңгелек сорауга дөрес җавап табарга өйрәтергә? Бәлкем, кайчанда булса Марс аганың китабы ярдәмгә килер. Иң этәргече шушы, мен үземнең аныкларымның менә интернетка берилеп сугыш турында нәрсә икәнен сорашып карыйм да, җавап бирә алмыйлар. Әти турында берничә сорау бирәм, аңлатырга телим. Менә минем әтием сугышта катнашкан. Зачем он воевал дип куялар шулай. Менә шундый күренешләрне иттем дә, битен булар бит бөтенләй онытачаклар. Сугыш турында, сугышта катнашканнар турында берничә фотография генә булдырыйм әле дип тотынган идем. Анда инде икенче тукта аның энесе дә бар, аның икенче энесе сугышта. Алар эч брат сугышта катнашканнар, икесе исән кайтты, берсе сугышта Фатиха абый, ул яшь укытучы булып армияга киткән булган, ул армияда югалып калган. Без инде әле дә эзләп торабыз, эзлибез. Бәлки Ходай бирсә табылыр да аның исемнәре. Вакыт яраларны төзәтә диләр, ә халыкның яралары төзәлми. Сугыш беткәнгә 70 ел узып китсә дә. Чөнки сугыштагы югалту хәсрәтләре бик ачы, яралары яман, күз яшьләре бик кайнар әле. Җиңү җиңел бирелмәде. Язучы публицист Лерон Хамидуллинның әнә шулай дип аталган китабында Бөек Ватан сугышының дәһшәте дә, михнәте дә, җиңү шатлыгы да тасвирланган. Әлеге җыентыктан Татарстанның җиңүгә керткән өлеше турында бик күп мәгълүмат алырга мөмкин. Бу җыентыкта чыннан да безнең сугыш чоры тарихыбызның кызыклы гына сәхифәләре, архив чыганаклары нигезендә бирелә. Аларны җыярга авторның улы Булат Хамидуллин булышкан. Глина Шаймуллина әзерләгән видеоязманы тәкъдим итәбез. Мин сугыш алды елынан туган кеше бит. Әтием дә сугышка китте, туганнарым да күпсе сугышта китте, һәм сугышта юкка да чыктылар. Шуңа күрә сугыш темасы күптән мин кызыксынып киләм, күп кенә материаллар туплаган идем. Һәм менә бер вакыт мин Тимир Шарипович белән Шәмиев белән бер сөйләшкән вакытында шулай сугыш турысында язган әйберләрем бар дип әйткәч, ул әйдә туплап интегез без ярдәм итәрбез чыгарга бу китапны дип вәгъдә бирде. Шулай итеп, берникадәр вакыт үткәч, җиңү җиңел бирелмәде дигән җыентык дөнья күрә. Аны 2000 дәнәдә рус һәм татар телендә бастыралар. Китаплар сатуга чыгарылмый, барысын да республика китапханәләренә тараталар. Альбом битләрен ачканда сугыш алды вакыйгаларын эләгәсең. Казанда татар-башкорт командирлар әзерләү мәктәбе булганлыгын белә идегезме әле? Ул сугышка кадәр 1919 елда уйышкан. Бирдә укып чыккан гаскәрләр арасында 20гә якын генерал, 40тан артык Советлар Союзы геройлары бар икән. Альбомның башка битләрен ачык. Бирдә ТССРның сугышчыларны коралландыру хакында да мәгълүматлар бирелә. Күз алдыгызга китерәсезме, фронтка 15 000 дәнә П-2, П-8 бомбардировщикларын җитештергәннәр. Ә 5 балтадан Сталинградка берничә дистә бронекатерлар җибәргәннәр. Батырларыбызга килгәндә Татарстанда ул елларда 12 000-нән артык солдаттан туручы 8 зур дивизия оештырыла. Араларында милли исем йөртүчесе 1-нче татар укчы дивизиясе дә бар. Менә шушы безнең 1-нче татар укчы дивизиясе Фин сугышында шулай ук бик зур уңышларга ирешә. Фин сугышында безнең Татарстан Республикасының да 13 кеше Советлар Союзы герои исемен алган. Шулардан
иң атаклары, иң мәгълүмнәре әйтик Хабибулла Ибраһимов, ул артиллерист, һәм Сахиб Маевский, ул инде гомуми командир. Японнар белән көнбатышта, көнчыгышта сугыштан да 38 елларда безнең Батыршин, аның исемендә хәзер урам бар бит, Гөлфан Батыршин, һәм Яһүдин, Кәрим Яһүдин, Советлар Союзы герои исемен алганнар шул вакытта. Бөек Ватан сугышында иң беренчеләрдән булып, иң беренче сугышның беренче елында ук Советлар Союзы каһарманнары исеменә лаек булган 3 вәкилебез бар безнең. Федор Баталов белән Фәрит Фатхуллин, Шуши Фәрит Фатхуллин Казанда туганнар, һәм Никита Кайманов Алабуга язында туган батырлар. Алар инде сугышның беренче елында ук Советлар Союзы герои исеменә лаек булган шәхесләр. Әлеге каһарманнарның истәлекләрен барлап, китап язу өчен Лерон абый Хәмидуллин, тарихчы Булат Хәмидуллин белән бергә башкарып чыга. Мин күп еллар эчендә туплаган очеркларымны җыйсам, улым архивларда эзләнүләр алып барды. Альбомны рус теленә тәрҗемә итеп бирде ди язучы. Алдагы видеоязмада Бөек Ватан сугышы ветераны Ширмешән районының Кармыш авылында туып үскән Мирзахит ага Харасовны искә алырбыз. Мирзахит ага данлы сугыш елларын, утлы сугыш елларын кичкәннән соң үзенең туган авылына әйләнеп кайта һәм анда авыл советы рәисе булып авылдашларына бик күп игелекле гамәлләр башкара. Ә бүгенге видеоязмада исә без аның кызы Миңнегөл апа Хәмидуллина истәлекләренә таянырбыз. Бабам Мирзахит Харасов 1913 елның 4 гыйнварында Ширмешән районының Кармыш авылында дөньяга килә. Шушы авылда эш сөючән, тырыш һәм акыллы егет булып үсә. Иләнер вакыты җиткәч, авылның иң уңган, шибәр, 3 яшеннән ятим калган Накыйба исемле кызны ярәшә. Матур гына тормыш корып, балалар үстереп ятканда сугыш башлана. Бу вакытта инде аларның чирәм өстендә чабып йөри торган кызлары Сагыйдә, уллары Хиҗәт туган була. Әтибезне иң беренче сугышның хәбәре килүгә авыл советына чакыртып, кырдан ЧТЗ дигән тракторга утырып, шунда җыелалар. Шуннан ул Куйбыш өлкәсе, хәзерге Самарский область, шунда тимер юл буенча аларны сугышка озаталар. Әтибез шул станциядан алар Мәскәүгә кадәр барып җитәләр. Мәскәүдә ноябрь айларында, ноябрь аенда 7 ноябрьдә Октябрь революциясына багышланган парадта катнашырга туры килә. Ул анда Сталинның әйткән сүзләрен безгә, безнең балаларыбызга да әйтеп, һаман сөйләп торадыр. Без дошманны җиңәчәкбез, победа будет за нами. Мирзахит Харасов сугышның беренче көннәреннән 104-нче махсус артиллеристлар частында хезмәт итә. Әллә ничә тонналы пушкаларны кирәкле җиргә илтеп кую хезмәтен башкарган бабам. Великий Луки шәһәре янында күрсәткән кыюлыгы өчен 1943 елда батырлык өчен медале белән бүләкләнә. Монысыннан калада бабамның орден медальләре шактый күп иде. Әтибез сөйлидер, аякларыбыз ботинка эчендә бик нык суык була бит 1941 елда. Бик нык туңадыр, трактордан төшеп җәяү барган вакытларыбызда күп буладыр. Җәяү бара башлыйсың да, яшь лейтенантлар ату белән куркыталар иде, тракторыңа утырып бар диеп. Шундый авыр аннарысын бер моментна сөйләйдер, һаман аякларыбызга мазульлар бик каты чыгадыр, ботинка эчендә, иттек эчендә. Шул мазульларны туктагач, учак ягып җылынган вакытта алюмин кашыкларыбызны шул кастрюльдә кыздырып, шул мазульларыбызны лечить итеп барадыр без, дәвалыйдыр шулай үзебез диеп. 5 елга сузылган шушы дәһшәтле сугышта бабам 3 тапкыр яралана. Соңгы яралану 1945 елда Польша җирендә була һәм биек җиңүне дә шунда каршылый. 1946 елда сугыштан кайтканнан соң әтибез яңадан кырга иген игү өчен бөтен кешен куеп, колхозны тыргызу өчен кешен куеп эшкә чума. Аны трактор бригадиры ясап куялар. Бик күп еллар трактор бригадиры булып эшли. Күп вакытлар узганнан соң
ауыл советына председатель ясап, ауыл советі рәисе ясап белгелейлер. Бик көп еллар уланда ауыл советін жетәклей. Аннан ауыл советында парта ишманың секретары ясап белгелейлер. Анда да бик көп еллар эшлей. Гомумән әтиебез каты авыру тиеп, жигәре биткәнче шул колхозда авылына, авыл халкына, үзенең халкына бик күп көч куя. Ул җаны тәне белән бирелеп эшләде, һәрбер үзенә йөкләгән эшне. Баба Мирзахит Харасов белән әбием Накибә 6 бала тәрбияләп үстерәләр. Әбием баскан җиреннән ут чыгаручы мишәр хатыны иде. Дәһшәтле сугыш елларында үз җилкәсендә калган 2 бала, кайнатасы, 7 туганын ачлыктан коткарып кала ул. Хөкүмәтнең бетмәс-төкәнмәс налогын түләү өчен Кармыш-Чистай юлын 70 километр араны күп таптарга туры килә әбиемә. Кенә-төне җиңене якынайту өчен колхоз кырларында хезмәт куя. Бабам 75 яшы тулу белән бу дөньядан безне ташлап бакыйлыкка күчте. Әбием дә бабамнан соң озак яшәмәде. Кеше китә, җыры кала диләр бит. Бабам белән әбием үткән үрнәк тормыш безнең күз алдыбызда булды. Алар тәрбиясендә, тормышта күргәннәрен тыңлап үсүбез белән без ыныклары бик тә бәхетле. Һәр нәрсәдә аларның күңел, кул җылысы сакланып калган. Шуларны тоеп яшәү үзе зур бәхет. Дөньяның төрле почмакларында коронавирус белән көрәшкән илләр үзендәге вазгыятны кайгырту белән бер рәттән башка илләргә дә ярдәм итәргә тырыша. Пандемия башланган чорда Россия күп илләргә медицина кирәк-яраклары җибәрде. Ә менә бу көннәрдә Төркиянең Татарстандагы баш консуллыгы коронавируслы авырулар дәваланучы хастаханәләргә медицина хезмәткәрләре өчен саклану чаралары, киемнәр, битлекләр тапшырды. Шулай ук шәфкать туташларын һөнәри бәйрәмнәре белән дә тәбрикләделәр. Әлеге хәйрия акциясын алар республикада эшләүче төрек ширкәтләре белән берлектә оештырганнар. Бу эшне алга таба да дәвам итәргә ниятлиләр. Соңгы вакыттагы вазгыять белән бәйле рәвештә тормышыбызда шактый күп нәрсәләр үзгәрде. Дөньяда ниндирәк яңалыклар бар икән, бергәләп күзәтик. Америка Кушма штатларындагы Феникс зоопаркына килергә теләүчеләргә яңа хезмәт күрсәтелә башланган. Таҗлы вирус таралуны туктату максатыннан кертелгән чикләүләр аркасында социаль дистанцияны үтәү өчен хезмәткәрләр хайваннарны зоопаркка машина белән кереп күзәтергә тәкъдим итә. Ярты сәгатькә сузылган экскурсия вакытында аудиогид ярдәмендә биредәге хайваннар, жираф, шимпанзе һәм зебралар тормышыннан кызыклы фактлар сөйләнелә. Без тәкъдим иткән экскурсияга ихтыяҗ бик зур. Кешеләрнең бирегә килүләре шатландыра. Алар хайваннарны сагынган, ә хайваннар кешеләрне бик юксынды. Монда экскурсияга билет бәясе бер машинадан $65 төшә. Безнең акча белән 4800 сум. Шуны да әйтергә кирәк, соңгы вакытта көненә зоопаркка 650-гә якын машина килә икән. Парижның күренекле Эйфель манарасында табибларның фотоларын күрсәтергә булганнар. Илдә коронавирус пандемиясы белән көрәшүчеләргә рәхмәт белдерү йөзеннән манара астында урнаштырылган экранда бер-бер артлы фотолар чыгып торган. Берничә атнага сузылган карантиннан соң гадәти тормышка кайтыр алдыннан намус белән хезмәт иткән алдынгы табибларга хөкүмәт шул рәвешле рәхмәт әйтергә карар кылган. Сөйүнечле яңалыклардан Татарстанның 3 районында арпа һәм сабан будайы чәчүне төгәлләгәннәр. Ә менә рухи, дини тормышыбызда нинди яңалыклар бар икән? Булар хакында Догалы җиһан сәхифәсендә хезмәттәшебез Ләйсән Хыснуллина сөйләр. Ләйсән, хәерле көн. Без милләттәшләребезнең дини тормышындагы яңалыкларны ишетергә әзер. Рәхмәт, Илдар, Гөлназ. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм дин кардәшләребез. Җомга көне мөбарәк булсын. Татарстан мусульманнары дөнья нәзәрәтендә катлаулы икътисади вазгыять шартларында республика имамнарына һәм мәчетләренә ярдәм итү чараларын күрү турында фикер алыштылар.
Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин район һәм авыл мәчетләренә, шулай ук Татарстан имамнарына финанслар бүлеп бирү хакында әйтте. Бу турыда Диния нәзарәтенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Камил хәзрәт Сәмигуллин хәзерге чорда садакаларның кискен кимүе аркасында мәчетләрдә, бигрәк тә авыл җирлегендәге Аллаһ йортларында авыр финанс хәл күзәтелгәнен искәртте. Мәчетләр мөселманнарның закат, садака хисабына көн күрә. Шушы акчалар торак коммуналь хезмәтләренә түләп барырга мөмкинлек бирә. Хәзер исә алар акчасыз калды. Видеоконференция рәвешендә киңәшмәдә 48 имам мөхтәсиб һәм 9 казый катнашты. Рамазан айының 19 көнендә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин башкалабызда урнашкан мохтаҗларга ярдәм күрсәтү комплексы эшчәнлеге белән танышты. Рамазан айы дәвамында социаль тернәкләндерү һәм адаптация үзәге тарафыннан оештырылган биредәге комплекста мохтаҗларга һәм сугбайларга ярдәм күрсәтү эше көчәйтелде. Аеруча ризык белән тәэмин итү өлкәсендә. Шул уңайдан Камил хәзрәт шәхсән үзе республика күләм ифтар җыелмаларын мохтаҗларга өләшеп чыкты. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең Закат хәйрия фонды ярдәме белән 8-нче республика күләм ифтар уңаеннан әлеге үзәккә көн саен 400-гә кадәр ифтар җыелмалары тапшырыла. Моннан тыш социаль тернәкләндерү һәм адаптация үзәге хезмәткәрләре Казан шәһәренең Вахитов һәм Идел буе районы мөхтәсибәте белән берлектә өстәп көн саен тагын 400 дана кайнар ифтар ризыгы таратуны оештыра. Шулай итеп, приютта бер көнгә ким дигәндә 800-гә якын мохтаҗ кешегә кайнар ифтар ризыгы белән тәэмин итү мөмкинлеге тудырыла. Сугбайларны кайнар ризык белән тәэмин итүдән тыш, Камил хәзрәт әлеге комплекска сәфәре барышында аларны көндәлек һәм иске киемнәр белән тәэмин итү буенча алып барылган эшчәнлек белән дә танышты. Бу көннәрдә Диния нәзарәтенең Бөгелмә мөхтәсибәте балалар өчен читтән торып үткәрелүче Минем вәгазем бәйгесенең нәтиҗәләрен игълан итте. Бәйгедә Бөгелмә, Казан, Көньяк-Сахалинск, Норлат, Азнакай, Урысу, Алабуга, Балтачтан 30-дан артык 6 яшьтән алып 15 яшькәчә бала катнашты. Без дәвам итәбез һәм сезне дә вәгазь тыңларга чакырабыз. Сүзне Мәскәү өлкәсе мөселманнары Диния нәзарәте рәисе, Россия мөфтиләр шурасы рәисенең беренче урынбасары Рушан хәзрәт Аббасовка бирәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте һәммәбезгә насыйп булсын, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Изге Рамазан айының ахырына санаулы көннәр калды. Бу айның соңгы 10 көне иң кадерле көннәр һәм мүбәрәк төннәрдән хисаплана. Ушбу төннәрнең арасында иң кыйммәтле мукаддас бер кичә бар. Ул Кадир кичәсе. Мәгълүм булганча, бу изге кичәдә Аллаһ Тәалә Мухаммад алейхиссалам хәзрәтләренә Кур'ан индерә башлаган. Аның тегел көне билгеле түгел. Сөйкле булган пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифендә әйткән: "Тахайяну лейлатал кадри фил ашрил авахир." Кадир кичәсен Рамазанның соңгы 10 көнендә көтегез. Кадир кичәсе яшереп куелган һәм аны изләргә кирәк. Шуңа күрә Рамазан айының соңгы көннәрендә төннәрен Аллаһның рәхмәтен өмет итеп, барча гөнаһларыбыздан тәүбә истигъфар кылып, намазларыбызны укырга тиешбез. Лейлатул кадри хайрун мин альфи шаһр. Кадир кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк, савабы 1000 ай кылган гыйбадәттән артыграк диелә Кур'ан Кәримдә. Исәпләп караганда ул 1000 ай 83 елдан артык була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләренең берсендә: "Әгәр кемдекен Кадир кичәсен Аллаһ Тәаләдән савап өмет итеп, төнен намазда үткәрсә, аның илек кылган бөтен гөнаһлары гафу ителер" дигән. Башка бер хадисендә Айша анабыз пәйгамбәрбездән сораган: "Кадир кичәсендә нинди дуа кылырга кирәк?" дип. Пәйгамбәрбез җавап биргән: "Аллаһумма иннaka афун, тухиббул афа фаъфу анни." Эй Аллаһ, син гафу итүче, син яратасың гөнаһларны кичерергә, мине гафу ит гөнаһларымнан ярлыка. Шул сәбәпле һәр беребез дә ушбу калган Рамазан көннәребезнең кадерен белеп, тиешле рәвештә ушбу кичәләрне үткәрергә, гыйбадат кылып, дугалар укып, тәүбә итеп уздырга Аллаһ Раббыбыз насип әләсә иде. Амин. Шулай ук бу көннәрдә Мәскәү өлкәсе Диния нәзарәтенең президиум утырышы булып үтте. Ул онлайн форматта узды. Сүз 24 майда узачак Ураза гаете турында барды.
Билгеле булганча, быел ул башка еллардан айрылып торылачак. Мәскәү өлкәсендә дә гает онлайн форматта үтәчәк. Бәйрәм вәгазы Ногинск шәһәренең Үзәк Җәмигъ мәчетендә булыр дип көтелә. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Аллаһ Тәгалә кушканнарны тәптыйганнарыннан тыелып яши Илдар, Гөлназ. Амин. Рәхмәт Ләйсән. Ил көн яңалыклары белән танышыр вакыт җитте. Сүз хәбәрләр хезмәтендә эшләүче коллегаларыбызга. 10 минуттан кабат манзарада күрешербез. Хәерле көн, кадерле тамашачылар. Манзара тапшыру үз эшен дәвам итә. Саламатсыз телевизор караучы мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшырыбызның 2нче эш сәгатенә керешәбез һәм астрономик мәгълүматларны гадәттәгечә җиткереп алыйк. Сәхәр бүген 1 сәгать 31 минутта тәмам, ифтар 19 сәгать 49 минутта керә. Кояш 3 сәгать 31 минутта чыга һәм изге Рамазан аеның 22нче көне ураза төгәлләнергә 8 көн вакыт калып бара. Бүген 15 май халыкара гаилә көне. Без барлык тамашачыларыбызны чын күңелдән тәбриклибез. Гаилә һәммәбез өчен дә дөнья мәшәкатьләрен онытып, йөрәккә шифа, җанга җылы, күңелгә тынычлык таба торган ышанычлы урын. Гаиләләребез нык, бердәм, күркәм булсын. Балтач районының Нурма авылында мәктәп музее эшләп килә. Мәгариф учагының данлыклы үткәне белән нәкъ менә биредә танышырга мөмкин. Бүген гаилә көне. Әлки районында яшәүче Сафиннар гаиләсенең күркәм киңәшләре һәр гаилә өчен кулланма булырлык. Хөсне хат, матур язу, ягъни каллиграфия үзе бер сәнгать. Мәхмүд Кырыми Казанда укучы егет. Әлеге сәнгать устадан байтак кына яхшы сыйфатларга ия булуны сорый ди хаттат егет. Күренекле шагыйрыбыз Сибгат Хаким «Яшә борчулы җаным» дигән публицистик китабын чыгарган иде. Бик яратып укыганымны хәтерлим. Чыннан да адәм баласының җаны ул инде менә шулай үзгәләнер өчен дә, тарткаланыр өчен, фикерләр өчен һәм газапланыр өчен бирелгәндер. Нафкат Ниматуллинның хәзер яңгырачак җырында да «Үзгәләнә җаным» дигән сүзләр бар. Тату гаилә иҗмах түрә. Кош канаты белән гаилә татулыгы белән көчле ди халык мәкальләре. Халыкара гаилә көнендә сезне Әлки районының Әнҗирә авылында яшәүче Сафиннарның кунакчылы йортына чакырабыз. Бер-береңә кулак салырга, сабыр булырга, тиеш урында чигенә дә белергә. Сафиннарның бәхетле гаилә рецепты әнә шундый. Ярты гасырдан артык бергә тормыш итеп, җылы хисләрне, бер-береңә карата хөрмәт, ихтирам, игътибарны саклап калу мөмкинме? Әйе диярсез. Тик елдан-ел әлеге фикерләр гади теориядан утопияга әверелә бара. Яшьләрнең күбесе безнең заманда мондый нык гаиләләр төзү өчен инде мөмкин түгел дип саный. Әлки районының иске Әнҗирә авылында яшәүче Фәрдия белән Марат Сафиннар тормышы әлеге җәмгыять институтына карата фикерне үзгәртергә сәләтле. Ир дә, хатын да шушы авылда туып үскән. Бер сыйныфта укыганнар, тик үсмер чакларында аралашмаганнар. Дуслыклары берләнү чоры исә Марат әфәнденең хәрби хезмәтеннән соң Фәрдия ханымның чит өлкәләрдә эшләп кайтканнан соңга туры килә. Яшьләр авыл клубында очраша. Гел озата клубка чыгабыз бит уйнарга, бергә уйныйбыз. Аннары тагын кайта бит инде синең артыңнан ияреп. Шулай итеп, аннары якын була инде, дус була башлый инде, шушы кеше якын була инде аннары. Шул сөйләштек, бергә, аннары менә хәзер инде 58 елны өйләнештек. Ноябрьнең 14-ндә. Бүгенге көндә Марат әфәндегә 88, Фәрдия ханымга 87. Алар икесе дә сугыш чоры балалары. Без әтисез үстек. Сугыш вакытында бер туганнарыбызны югалтык. Әниләре безгә авыр туры килде. Аларга терәк, тояныч булырга тырыштык. Көн-төн эштә идек. Укуга һич тә вакыт булмады ди алар. Гаиләне шушы авылда туган нигезләрендә коралар. Әниләре туганнарына күз кулак булалар. 2 кыз, 2 ул үстерәләр. Бүгенге көндә 6 оныклары, 1 туруннары, ягъни оныкларының баласы бар. Шушы авылның Мир совхозында эшләп көн күрәләр. Марат әфәнде лайыклы ялга чыкканчы ял йокы күрмичә механизатор, тракторчы булып эшли. Фәрдия ханым колхоздагы төрле эшкә йөри. Марат абыйның тракторлары бүген дә капка төбен бизи. Вакыт булганда чыгып, тавышын чыгаргалап йөримәле ди ул. 61 ел тигез гаилә тормышында яшәгән әлеге парга карыйсың да, сыкланмыйча булдыра алмыйсың. Алар бит бүгендә бер-берсенә шундый назлы итеп эндәшә, җылы итеп карый белә. Искиткеч хәл бит бу.
Бәхетле гаилә тормышы сирен Сафиннардан сорамыйча булдыра алмадык. Бер-береңне яратышып баргач, бер-береңгә ярашырга тырышырга, бигрәк кыскартынырга, тынычрак, сабыррак булырга кирәк. Эштән кайткан иреңне матур каршы алырга. Берленегенә нинди булса да яхшы каршы алырга иратны. Өстәл артына утырганда сүз бирәбез бит. Нинди кайгы булса да, нәрсә булса да яхшы булырга. Уйлап карасаң, әлеге кагыйдәне үтәүдә бернинди кыенлык юк. Бар да үз кулыбызда. Бер-береңә карата игътибарлы, түземле генә булырга кирәк. Шул чакта Сафиннар кебек дәвамлы, матур гаилә тормышы корып булачак. Исәнлек кенә булсын. Әгәр җыякларына юл тотыйк. Әлеге төбәктәге борынгы авылларның берсе Тирсә авылы Казан ханлыгы чорыннан ук билгеле. 1733 елга кадәр Яушев морза җирләре саналган. Аннары аны башка беренче авыл белән бергә генерал-майор Котлымөхәммәд Тәвкилов сатып ала. 19 гасырда, 20 гасыр башында Тирсә мәчете, мәдрәсәсе, земство мәктәбе, медицина участогы, пыяла, кирпич, шырпы заводлары булган зур авыл буларак гөрләп яши. Subhanallah Gülnaz bik matur tarixi мәгълүматлар тапкансың. Менә минем хәтеремчә Әгерҗе станциясе ул үзе дә бик кызыклы гына шундый зур станция бит инде. Һәм анда минем хәтерләвемчә бик зур кара төскә буялган паровоз торадыр. Менә хәзер торадырмы юктырмы әйтә алмыйм, чөнки ул якларга барганым да юк, поездга утырып гастрольгә чыкканым да юк. Әлмәт шәһәрендә яшәүче төбәкчебез Әлфия ханым Ямаева Лениногорский районының югары Чыршылы авылы сугыш чоры балаларының истәлекләрен туплап, сугыш чоры хатирәләре дигән яңа китап бастырып чыгарган һәм шул хакта без аның белән видео элемтә оештырабыз. Хәерле көн Әлфия ханым. Хәерле көн Әлфия ханым. Сәнсез. Әлфия ханым, әлеге китабыгыз ничек туды? Эшне ничек башладыгыз? Шул хакта безгә дә сөйләсәгез иде. Былтыргы җиңү бәйрәмендә олы кешеләргә игътибар җитеп бетмәде шикелле. Алар ничектер кырыйларак, теләбрәк калды кебек. Мин шуңа күрә бу турыда уйлап, аларның хәтере калмасын, гомер буе булай да әтисез яшәгәннәр. Бер бәйрәмдә булса да кәефләре булсын дип, менә шушы китап килеп чыкты, Аллага шөкер. Без бүген кызым, аныкларым белән авылга кайтып китапларны бабайларга кертеп бирдек. Аларның фикерләрен инде аннары ишетербез. Әле ишеткәнем булмады. Бу китап кирәкле булгандыр аларга дип уйлыйм. Гомер буенда бер тапкыр булса да фотоңны төшереп китаптан үзең турында уку, олы кеше өчен ул дәрәҗә дип уйлыйм. Материал җыю ничегрәк бардысың, Әлфия ханым? Китап ничек язылды? Миңа шунысы кызык. Февраль башыннан мин Югары Чыршылыда олы кешеләрнең өйләре буенча йөрдем. Киреп, аларның хатирәләрен сораштым. Кайбер кешеләр бик яхшы хәтерлиләр сугыш башланганны да, биткәнне дә.
Көйбірлері енді ұнытқанlar, тишілген хәтерлері, сөзлерін де тартып алып болмай, түрліше. Орта буынlardan 7-8 kişi yazıp verdi. Kim bir bit yazdı, kim bir defter, kim 18 bitli defter şuna yazıp verdiler. Yaşlar zaman çayında WhatsApp'ta 5 cümlede bir foto jiberdiler. Ne şulay etip her bir kişiye bir bit bağışlap albüm yasadık. Onlar min olayım bu albümünü kimge gine verebilsin? Meşitke koyabızma, klubka mı? Her birisi bitinde özü de söylegeç, fotosu da bulgaç, kitap itip, yasık tip, meşit kartları ettiler. Hadi Elfiye, yardım eder biz. Şulay etip kitap çıkarıga bulduk. 2 kitabının da avtarı Ramil Minnullin tezine tutup mine yardım etti. Mine bu karantin buluda faydalı buldu. Çünkü fitness'ka da, yogaga da yürüsü yok. Narbekov kursları da kaldı. Bütün vakit kompüter yanında günü boyuna bir özüm 45 gün karantinde oturup yine şu kitabını işledim. Allah'a şükür. Neyse kilip çıktı sizin oldu. Onlarısın kitap çıkarı olduğundan İlyas'ın, erimnin İpteş malayı özünün ülüşün kürtesi buldu. Men tağın ikinci neşriyatta da bu kitabını çıkardım. Hem avuldağı her bir kişiye bunu tutturuğa degan fikir bilen. Demek Elfiye Hanım, siz yine bu kitapka canlı istelikler toplay aldınız. Soңғы vakıtta soğuşta katnaşuşular turunda bir köp avullar yazıp çıktılar. Benim 2 kitabımda da onların isimlikleri var. 250 kişi Yukarı Çırşılı avulundan soğuşka gitken. Onların 150'si koytmağın, kurban bulgan. 100 kişi koytup avulda yaşadılar, ezme köpmü. Mine şu kişilerinin balaları, bugün avulda yaşavşı 12 kişinin etisi soğuşta yatıp kalgan. 6 tıl veteranı iseneli. Onların 25 soğuşçırı balaları var. Var Sibirya 45'lep kişi. Ne bu yıl fevral başında avul yerligi başlığı Nuriye Hayrulun aydı. Elfiye apa 75 yıllığı bu yıl işe günün bir nese kerek, stand mı, broşür mı, albüm mı, yardım etmesin mi? Men de yardım etmesem kim işler deyip alındım. Mine sizin aldığınızda şu hizmetimiz İlgar Kıyamov'ның Qora Şişme Koriyasında tıl turmuşu degan bik yaxşı bir ülüşü var. Ул onda şunday yaxşı etip yazgan tılda nişik avulda yaşaganlarni. Men şehir kızı avul turmuşunu bik bilip de bitirmem. Avuldaşlarını da tanı bitirmem. Şuna göre avul turmuşun, avul kişisiyasda heybet bular degan fikir var da mine nişik kilip çıktı endi mine bilmem. Elfiye Hanım, bek zor rahmet sizge. Şundan da tarixni barlау ул бик күркәм, бик игелекле, саваплы эш. Менә хәзер шушы сугыш чоры хатирәләре дигән китапның геройларының үз авызларыннан әлеге китап турында фикерләрне дә ишетербез. Алар ничек дип уйлыйлар икән? Мен моны елый алып әйтә алмыйм. Бик тә кирәк китап бу. Бу безнең улукларга, балаларга истәлек булып калыр дип уйлыйм. Сугыш чорларын хатırlatырга, бундый афәтләр киләчәк буыннарга, балаларга күрергә язмасын. Bizning boshdan o'tdi. Biz bek avurliklar bilan üstek. Avurliklar bilan bo'lsa üstek tirishdik, o'zimizning tirishlik orqasida kishi bo'ldik, semiya kirdik, bolalar o'stirdik. Sizga bu kitobni chiqargan uchun ming rahmatlarimizni yetkazamiz kelar. Mangilikka, istalikka qolsin, tarixga kirib qolsin. Interesga qarang. Kishining interesine qarang. Ezra bitindi
Yüzümüzün dil tarihini öğrenirken ul azrak yüz tarihini de nesil tarihini de belirge bittiğini kimler değişik diyen diye yıl sayın bayram bitemiz. Mestajın bayram bitemiz. Kimler için diyen kim? Onu bit buna soğuş vaktinde bizi katlaşmasak da biz onun bizge bir tane en aşağıki açlık, yalan açlık diyen gibi. Sen biz 4. klas vakitte işte 4'te. Уже şu 21 suti bakşana kürek bile kozuyuz, kul bile tırmalıyız, kul bile uturtavız, kul bile alavız diyen gibi. Bütün utun ormandan böyle kerbe ufallar basa bile taşırgan. Seyirge ölenini savganda ufallar basa bile taşırgan. İcat yolunda avuldaşlarının, eli iri yağından bulgan avuldaşlarının ötkenlerin barlaw, kileşekке yetkar itip kaldırı yolunda iskitkiş fidakar hizmeti meni taң kaldıra. Mine bu kitabında bir koyada çıkmaygına, idegine turup kitap itip çıkardı. Onun için köpme hizmet gerek. Elbette ulanı üzerine bile. Mine da şaltırata. Min de bilem. Şuna göre ona sıklanam da. Onlardaki güç, onlardaki dert, yanıp, umtılıp yaşav, bütün icad kişisinde de bulsun idi. Батырларга хат акциясы дәвам итә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Ниһаят безгә Казан шәһәреннән Нургалиев Рәшит абыйның хаты килеп иреште. Әтиебез Юнусов Нургали Юнус улы 1905 елда туган. Кышкар мәдрәсәсе шәкерте. 1936 елда Дубязда агрономнар курсында укыганы билгеле. Фотосы да аның нәкъ шул чорда төшкән. Хәтер китабында ул Әтнә районының Бәхтияр авылыныкы буларак теркәлгән дип яза ул. Сугышның беренче айларында ук фронтка алынып, 41 елның 18 октябрендә һәлак булган. Әтиебез татарча, гарәпчә, латинча укый яза иде. Бик актив рәвештә колхоз төзүдә катнашкан кеше, рәис тә, бригадир да булып торды әле. Шулай мин 1941 елның август башында әтиемне сугышка озаткан малай, бүген 84 яшендәге бабай әле дә әтиемне көтә. 6 баласын кочаклап калган әнием дә, бүтән туганнарым да вафатлар. Үзем 40 еллык стажга ия Киров исемендәге заводта эшләп лаеклы ялга чыктым. Шул коллективның ат казанган ветеранымын. Үзешчән сәнгатьтә дә катнаштым. Сугыш чоры балаларына мөнәсәбәтнең үзгәртелүен теләр идем дип яза Рәшит абый. Без инде күп калмадык бит. Менә Рәшит абыйның хатын укыганнан соң бу кызыклы шәхес турында бик төрле фикерләр килә. Ул безгә шалтырата, тәнкыйтьләп тә ала, матур мактау сүзләрендә ирештерә. Һәм иң мөһиме ул битараф түгел. Менә шактый кызыклы шәхес икән, сез аның биредә фотосын күрәсез, җәмәгате белән төшкән фотосы, һәм үзенең әнисе ягыннан шәҗәрәсендә ясауга ирешкән Рәшит абый. Менә шундый бик күркәм, матур нәсел агачы. Менә шундый тормышка карата кызыксыну белән яши торган. Шактый олы яшьтә булса да дөньяга гамин сакланган кешеләр булу безнең өчен, хәзерге буын кешеләр өчен үрнәк һәм үлге. Батырларга хат проектына сездән килгән язмалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Минем кулларымда матбугат ветераны Вәсилә апа Рәхимовадан килгән хат. Бөек Ватан сугышында җиңүгә 10 ел узгач туган бала мин. Дәванием Гызиниса күңелен ишкәргән сайын беренче өметләре булып туган Абдулла исемле улын Кызыл армия сетеп солдатка озатуларын, өчпочмаклы солдат хатлары алуларын һәм сезнең улыгыз Абдулла Сахипов батырларча һәлак булды дигән хәбәрне алуларын җай чыккан сайын безгә оныкларына сөйләп елап алыр иде. Әниемнең бер туганы Әнвәр абый Сибгатуллин Кёнигсбургка кадәр ничек барып җитүләрен, окопларда ятуларын сөйләгәндә, чыдый алмый елаулары һәм фронтта алган яраларның бик еш кузгалып, авырып ятулары көл күз алдымда. Бик җиңүнең 30, 40, 50, 65, 70, 75 еллыкларын бәйрәм итеп, олылап уздыруларын күргән буын без.
Инде үзебездә өлкәннәр сафында. Әле буыннары ныгыр-ныгымас чакта үсмерлек чорын, бала чагын сугыш урлаган 1929-30 елда туып колхоз эшенә җигелгән әти-әнием Шәйхулла Сахипов белән әнием Зәхиябану Сибгатуллинлар инде бакыйлыкка күчтеләр. Тылда тырышып эшләүләре өчен бирелгән медальләре, тыл ветераны исемнәре артында күпме йокысыз төннәр, ачлы-туклы хәлдә колхоз кырларында, фермаларда, ындыр табакларында эшләүләр генә шаһит, дип яза безгә Василия Рахимова. Һәм кешелек дөньясы инде сугышларсыз тыныч имин генә яшәргә ниһаять өйрәнсә иде дигән теләгендә җиткерә. Чыннан да менә бу хатларның барысының да тәмамлануы бер төрлерәк. Анда аяз күкләр, балаларыбызның сугыш афәтләрен күрмәүләрен теләүләр бик еш ителгә алына. Һәм бу чыннан да шулай ил көннәребез имин, күкләребез аяз булсын иде. Лилия Муллагалиева да шулай дип җырлый. Коронавирус тормышыбызның һәр өлкәсенә үзгәрешләр кертте. Хәтта белем бирү системасында да гомер күрелмәгән хәл. Дәресләр онлайн форматка күчте, имтиханнарга кагылышлы карарлар да атна-ун көн саен үзгәреп тора. Һәм бу вакыйгалар һичшиксез илебезнең мәгариф системасы тарихына киләчәк буыннар шаккатырлык бер факт булып теркәлеп калачак. Мәгариф тарихы дигәннән Балтач районының 100 еллык Норма мәктәбендә шундый музей инде күптәннән эшли икән. Чыннан да аерым кешенең тәрҗемәи хәле булган сыман һәр оешма, һәр бина, һәр коллективның да тарихы бар. Үз үткәннәрен ядкәрләр теле аша сөйләтә белүче андый мәктәп музейлары да очрый. Мәсәлән, Норма мәктәбе хаклы рәвештә үзләренең ядкәрханәсе белән горурлана ала. Мәктәп мәдрәсәләрне эшләтүдә авылның хәлле бойлары зур уйнаган. Менә монда сез күрәсез Норма авылыннан чыккан, Казанда беренче елда сәүдәгәр булып торган Габдрахман Ишмуратовны ул авылда мәчет салдыра, һәр вакыт мәчетләргә, мәктәпләргә ярдәм итеп тора, авыл кешеләренә дә ярдәм итеп тора. Шулай ук Карелиннән Хәйретдин бай Оренбур якларында эшләп хезмәт итеп һәм Карелиндә мәктәп салдыра шулай ук. Капма-каршы икене бергә берләштереп, ул вакыт өчен әйбәт кенә булган мәктәп салдырып эшләтә башлый. Мәктәптә дини белем генә бирелми, әкренләп дөньяви фәннәр дә кертелә. Телләр үзләштерелә, язарга, укырга өйрәтә башлыйлар. 1917 елда ил тулайм үзгәрешләр кичергәч, яңа рухи кыйммәтләрне алга сөрүче дәүләт барлыкка килгән. Мәктәп мәгариф системасына да бу кагылмый калмый әлбәттә. Һәм биредә гарәп әлифбасыннан латынга күчү эше башлана, ягъни яңа алфавит өйрәтергә керешәләр. Мәгариф системасында да 17 елдан башлап беренче баскыч мәктәпләр оештырыла. Шул ук башлангыч белем бирә торган, укырга, язарга өйрәтә торган мәктәпләр, алар инде хәзер беренче баскыч мәктәпләр дип атала. Һәм бөтен кеше белемле булырга тиеш, укый яза белергә тиеш. Шуңа күрә укучылар саны кинәт артканлыктан 30 елларда инде хәзер мәчетләрне дә мәктәпләргә әйләндерәләр. Менә бездә сакланып калган Карели мәчетенең мәктәпкә әйләндерелгәч калган фотосы күрәсез, анда мәчетнең манарасы юк. Менә шушы Карелинең шушы мәчет мәктәбендә башлангыч мәктәп булып, инде 51 елга кадәр Карели балалары укый. 51 елдан Норма мәктәбенә менәләр һәм 30 елларда инде шактый гына күп 30 елларда язылган бездә укучыларның һәм укытучыларның дәфтәрләре бар. Алар шактый кызыклы, шактый күп материал алып була һәм шулай ук 30 елларда чыгарылган дәреслекләр дә бар. Укучылар бик кызыксынып аларны карыйлар. 1951 елдан 7 еллык уку кертелә. Карели балалары шушы мәктәпкә менеп укырга тиеш булалар. Һәм шул елларда яңа план бирелеп, балалар авыл хуҗалыгын өйрәнеп үсү өчен чиби, куян асрауга керешә. Һәм аларның үз җирләре дә булдырыла. Мәктәп шактый кызыклы тормыш белән кайнап яши ул дәвердә. 70 елларда мәктәп тагын зур үзгәреш кичерә. Хуҗалык исәбенә Бариев Федос Бариевич мәктәп директоры үзе йөреп, үзе тырышып, шушындагы җирлектәге колхоз, Тимирязев исемендә колхоз җитәкчесе ярдәмендә һәм Балтач сельхозтехникасы җитәкчесе ярдәмендә салып куялар. Менә шушы хәзерге урында булган мәктәпне 77 елда, 74-тә салына башлый, 77 елда мәктәп инде эшли башлый. Хәзер инде мәктәп эшли башлагач, Шапшардагы 8 еллык мәктәп бетәдә, монда инде хәзер 2 мәктәп кенә түгел, 2 авыл балалары гына түгел,
бәлки шөкшөр балалар да килеп укый башлый. 1984 елда кабат үзгәреш була. Бу юлы Норманың мәгариф учагы урта гомуми белем бирү мәктәбе итеп үзгәртелә. Шунлыктан күрше Чапчар авылының уку йорты ябыла һәм бирегә балалар 6 авылдан килеп белем ала башлыйлар. 90-нчы елларда инде без аны әйтер идек, 90-нчы еллары былга үршердек, ләкин шулай булса да мәктәбебез укытучылар югалып калмады. Программаларга үзләре үзгәрешләр кертә, бүгенге шул көннәр тәртипләмәсенә туры китерелгән белемне бирә алдылар. 2004 елда укучыларга профильле белем бирә башладык. Икенче төрле әйткәндә, физика, химия, җәмгыять белеме фәннәрен, математика фәннәрен тирәнәйтеп укыттык төрле елларда. Ул инде укучыларның мәнфәгатеннән чыгып шулай алына. Шушылай итеп, мәктәбебез үзенең урынын бүгенге көндә дә тота. 2011 елда Норма мәктәбе мәгарифне информатизацияләү буенча район компетенциясенә кергән коллективларның берсе булып тора. Алдынгылардан саналып килгән мәктәп бүген дә статусын төшерми, үз данын югалтмый. Әлбәттә, күп нәрсә җитәкчегә бәйле. Аның коллективы көчле һәм җитәкчегә терәк булса, эшләре һичшиксез уңнан булыр. Һәр нәрсә бер-берсенә бәйләнеп килә. Мәгълүмат, ядкарлар, кызыклы экспонатлар туплау бүген дә дәвам итә. Кичәге көндә бит инде тарих дип саналырга хаклы. Димәк, тормыш дәвам итә икән. Хәтер сагында торучы музей да алга атлый. Данлыклы мәктәп тә күркәм гадәтләрен киләчәккә илтә. Инде саубалашканда тагын бер кат барыбызны да халыкара гаилә көне белән тәбриклебез. Һәр гаиләнең бердәм, тату яшәеше киләчәк буыннарга да васыят булып күчсен. Халкыбыз нәрсә ди бит? Шикле шикләнер, шикмәнен бөркәнер. Шикләнсәгез дә, шикләнмәсәгез дә битлек режимын сакларга тырышыгыз. Үзебезне хәвефкә дучар итмик. Исән-имин булыгыз.